الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، درسلükte barcha maqtov, hamd ham sana bu dunyoning Rabbisi, g'alamlarning xo'jasi, barcha narsani yo'qdan bor qiluvchi Alloh Rabbimizga g'ina loyiqli. Allah subhanahu wa ta'ala adam balaсын bu dunyoga аны zo'rlasin, аңа гыйбадат кылсын, аның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыйылып яшасын өчен китерде. Һәм кем шушы максатны тормышка ашыра, ул һичшиксез бәхетлеләрдән булыр. Кем диннән ярагайып, үз нәфсенә ияреп, дөнья малын, дөнья байлыгын куып, Аллаһ Тааладан ярагайса, ул һичшиксез бәхетсезләрдән булыр. Һәм кемне Аллаһ субханаһу ва таала шушы юлга күндерсә, бер кем дә адаштыра алмас. Кемне Аллаһ субханаһу ва таала шушы туры юлдан, дин байлыгыннан, иманнан мәхрум калдырса, бер кем дә аны туры юлга күндерә алмас. Аллаһ Раббыбыз кешене бу дөньяда зәгыйф хәлдә бар кылды. Ва хуликал инсану даифа. Кеше зәгыйф хәлдә бу дөньяга бар кылынды дип әйтте Аллаһ Раббыбыз. Зәгыйф, ягъни кешенең бар хаҗәтләре, кеше һәр вакыт нәрсәгәдер мохтаҗ, ул камил түгел. Икенче аятта Аллаһ Раббыбыз әйтә: «Я әйюхан насу антумул фуқарау илаллаһ». Эй кешеләр, сез Аллаһ каршында мохтаҗсыз. Әйе, без кеше адам баласы бу дөньяга тумыштан бирле нәрсәгәдер мохтаҗбыз. Бу дөньяга килү белән без ана сөтенә мохтаҗ, ризыкка мохтаҗ, һәм үлгәнчегә кадәр без ашау эчүгә мохтаҗбыз. Ашамыйча эчмичә тора алмыйбыз, чөнки без зәгыйф, моңа мохтаҗ, хаҗәтебез бар. Бу дөньяга килү белән без салкыннан саклаучы киемнәргә, яшәү урынына, йөрер транспортка без мохтаҗ, гыйлем алырга без мохтаҗбыз, нәселебезне дәвам итер өчен гаилә корырга, балалар табырга без мохтаҗ. Ширләгәндә без дәвалануга, шифалануга мохтаҗ. Эшләгәннән соң ял итәргә мохтаҗ. Йокы, ял итү, бу безгә кирәкле нәрсәләр. Ансыз без яши алмыйбыз. Яхшы хәерле тәрбиягә, күңел тынычлыгына, бәхетле тормышка, туры юлга, туры юлда булуда һәм нык баруда карасак, адам баласы һәрбер яктан ул зәгыйф. Хәтта суламыйчы да тора алмыйбыз, сулар өчен һавага да без мохтаҗ. Яңгырына да мохтаҗ, кояшына да. Адам баласы һәрбер яктан ул зәгыйф һәм мохтаҗ. Һәм шундый итеп безне Аллаһ субханаһу ва таала бар кылды. Ләкин шушы хаҗәтләр белән, шушы зәгыйфлек белән Аллаһ субханаһу ва таала хаҗәтләребезгә ирешү юлын да күрсәтте. Ничек шушы мохтаҗлыгыбызны бетерергә һәм ничек шушы теләгәннәребезгә, хаҗәтләребезгә ирешергә соң дигәндә, Аллаһ субханаһу ва таала әйтә: «Ва қала раббукум уд'уни астаҗиб лакум».
Һәм Раббыгыз әйтте, миннән сорагыз, мин сезгә бирермен. Менә шушы хаҗәтләрне көндәлек без аны көн сайын куабыз, эшкә барабыз, малын куабыз, гаилә корабыз, өйләнәбез, ширлибез, дәвасын эчәбез. Шушы хаҗәтләребезне каян табыргасың, ничек алыргасың дигәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, миннән сорагыз, бирермен ди. Раббыгыз әйтте, сорагыз миннән, һәм мин сезгә бирермен ди. Дуа кылырга Аллаһ Раббыбыз безгә буйырды. Дуа, гарәп теленнән дуа сорау дигән сүз. Сорап, ялвару. Һәм бу бөек гыйбадәттер, җәмәгать. Аның хакында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, "Ад-дуау хувал ибада." Дуа ул гыйбадәт диде. Яисә ул дуаның, гыйбадәтнең җилеге, асылы ул дуа диде. Нигә соң? Нигә соң дуа ул гыйбадәтнең асылы, җилеге? Чөнки дуа кылганда адәм баласы Аллаһ каршында үзенең мискинлеген, үзенең фәкыйрлеген белдереп, башын иеп, кулын күтәреп ялвара, "Эй Раббым, мин синең кулың. Син бай, мин фәкыйр, мин мискин. Миңа бусы кирәк, миңа тегесе кирәк, миңа өченчесе кирәк. Мин синнән сорыйм, сиңа ялварам. Син бирмәсәң, мин аны таба алмыйм. Син мине мәхрүм кылсаң, миңа беркем дә ярдәм итә алмас." Шундый хәлдә без дуа кылганда Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез. Бу дуа аша кеше үзенең куллыгын исбатлый. Әйе, без барыбыз да Аллаһ Тәгаләнең куллары һәм дуа аша, дуа ул куллыкның иң ачык күренеше. Кайчан син башыңны иеп сәҗдәдә булганда, яисә кулыңны күтәреп Аллаһ Тәгаләдән ялварып сорыйсың, "Эй Раббым Аллаһ, бирче миңа теләгәнемне." Бу куллыкның иң ачык күренеше. Һәм шуның өчен безне Аллаһ Тәгалә бу дөньяга китерде дә. "Ва-ма халакатул джинна вал инса илля лиябудун." Мин җин һәм кешеләрне бу дөньяда миңа гыйбадәт кылсыннар өчен, минем каршымда кул булсыннар өчен бар кылдым дип әйтте Аллаһ Тәгалә. Ягъни дуа кылсыннар өчен, Аллаһ Тәгаләдән сорасыннар, гыйбадәт кылсыннар өчен безне Аллаһ Тәгалә бу дөньяга китерде. Дуа ул аның фазиләтләрен санап бетергесез, җәмәгать. Дуа турында Пәйгамбәрбез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям, ул мөэминнең кылычы. Мөэминнең коралы. Дуа аша Аллаһ субханаһу ва тааля кешегә теләгәнен бирә. Кешене бәла казалардан саклый, аны бәхетле итә. Фәкыйр кешегә сораганда байлыгын бирә. Бай кешегә сораганда бәрәкәтен арттыра. Ширле кешегә шифасын бирә. Күңеле тыныч булмаганга җан тынычлыгын бирә. Аллаһ Тәгаләдән сораса, эзләгәнне бирә, югалтканны кайтара. Күтәрергә теләгәнне күтәртә. Җимерелгән нәрсәне төзәтә. Туганлык җипләрен ныгыта. Ир хатын арасын, балалар белән ата-ана арасын, туганнар арасын, кардәшлек арасын. Нәрсә генә сорамасын кеше, дуа белән ялвармасын, Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәгә җавап кайтара һәм һәрбер нәрсәне бирә. Чөнки Аллаһ Раббыбыз әйтте, "Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб. Уҗибу даъватад да'i иза да'ан." Минем кулларым синнән сораганда, минем хакында әйт, мин якынмын. Аллаһ Тәгалә турында сораганда әйт, Аллаһ сезгә якын. Уҗибу да'ватад да'i иза да'ан. Сораучы, дуа кылучының дуасын мин ишетәм һәм аңа җавап кайтарам дип әйтте Аллаһ Раббыбыз. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтте, "Валлаһу хаййун карим." Аллаһ ул юмарт һәм ул уялчан. Нәрсәдән уяласың? Аллаһ Тәгалә әйтте, "Ястахи иза рафа'a ар-раҗулу илейһи ядайһи ан яруддаһа сафра." Дуа белән ялварып күтәрелгән кулларны
буш кайтарырга Аллаһ Тәала уяла. Кайчан Аллаһ Тәаланың кулы кулын күтәреп сорый, Аллаһ Тәаладан ялвара, үзенең хаҗатын, мискинлеген белдерә, Аллаһ Тәала шушы кулларны буш кайтарырга уяла дип әйтте. Һәр бер дугага Аллаһ Субханаһу ва Тәала җавап кайтара. Моның турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ма мин муслимин яд'у би дa'ватин лейса фиха исмун ва ла qati'atu rahim илля атаху Аллаһу биха ихда thalath." Нинди генә мөмин кеше Аллаһ Тәаладан сорамасын. Һәм шушы дуасы белән ул гөнаһ гамәлне, яисә туганлык җибен өзелүне теләмәсә, аңа 3 нәрсәнең берсе бирелер ди. Ягъни дуага җавап 3 төрле була дигәнне аңлата. Яисә шушы сораганын Аллаһ Тәала бу дөньяда аңа бирә. Бу туры җавап дип атала. Сорыйсың, Аллаһ Тәала бирә. Турыдан-туры теләгәнеңне. Яисә бу дөньяда бирми, ләкин ахирәттә сораганың өчен әҗир савабын кайтара һәм хәерлесен сиңа бирә. Яисә өченчесе, бу дөньяда теләгәнеңне бирми, ләкин шушы соравың сәбәпле сиңа язылган, яисә синең күрәшәгеңдә булган бәлә казаны, авырлыкны синнән кичектерә. Сине шушы бәлә казадан саклый. Һәм шуннан соң шушы сүзләрне әйткәннән соң сахабалар әйтә: "Алайса без күбрәк сорыйбыз. Әгәр дә Аллаһ Тәала һәр бер дуага җавап бирә икән, без күбрәк сорыйбыз" дип әйтәләр. Пәйгамбәрбез нәрсә ди? Аллаһу акбар. Аллаһ сезгә тагы да күбрәк бирә дип әйтә. Карагыз җәмәгать. Аллаһтан күпме генә сорама, ул сиңа тагы да арттырып бирә. Ләкин хадиснең ахырында әйтә: "Мәләм юаҗҗил." Әгәр дә кеше ашыктырмаса ди. Ничек соң ул ашыктыра дип әйтәләр сахабалар? Әгәр дә ничек соң ул дуганы ашыктыру, кеше әйтә: "Мин сорадым, миңа бирмәде" дип әйтү. Ул вакытта сиңа бирелми. Аллаһ Тәаладан сорарга кирәк, дәвамлы булырга кирәк һәм ашыктырмаска кирәк җавапны. Шул вакытта 3 рәвештә сиңа җавап кайтаралар. Һәм Аллаһ Тәаладан күпме генә сорама, аның байлыгы бер дә кимеми. Аның байлыгы кимеми. Ул һәр бер кешенең дугасын ишетә, һәр бер кешегә бирә. Аны кычкырып та әйтергә кирәк түгел дуганы. Пышылтап кына әгәр дә шушы мәчет залында һәр беребез Аллаһ Тәаладан ялварып сорасак, һәр беребезне ишетә. Валлаһу сами'уд дуа, Аллаһ дуганы ишетүче дип әйтте. Һәм хадис кудсида Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Я ибади лау анна аввалакум ва ахиракум ва инсакум ва джиннакум каму фи саидин вахид фасалуни." Эй минем кулларым, әгәр дә сезнең беренчеләрегез һәм соңгыларыгыз, кешеләр һәм җиннәр бер урында басып, һәр берсе үзенең теләгәнен сораса, фа'атайту кулла инсанин мас'алата, һәм һәр берсенә мин бирсәм ди теләгәнен. Ма нақаса залика мимма инди илля кама янқусул махиту иза удхила ал-бахр. Бу ди минем байлыгымны бер дә киметмәс. Диңгезгә тыгып алынган энә ничек диңгезне киметми, шулай да киметмәс дип әйтә. Аллаһ Тәаладан сорарга уйларга кирәк түгел. Аллаһ Тәаладан сорарга куркырга кирәк түгел. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәала ул сораганны ярата, сорамаганны яратмый. Киресенчә, шуңа да бер шагыйрь әйткән: "Ла тас'ал мин ибни Адама хаҗатан, васал аллази абвабуhu la tuhjab. Аллаһу яғдабу иза таракта суалах, ва бани Адама хина юс'алу яғдабу." Син ди, Адам баласыннан теләкләреңне сорама. Сора шул заттан кемнең капкалары ябылмый. Аллаһ ачулана, син аннан сорамасаң, Адам баласы сораганны яратмый. Адам баласы кешедән сораганда ул ачулана, ул нәфрәтләнә, күбрәк сораган сайын
Qachon to'xtaydi endi bu? Nega hamon so'ray mendan? Deb nafratlana. Alloh subhanahu va taolo kirisincha so'raganni yarata. Ko'proq so'ragan sayin Alloh taolo seni nig'roq yarata. So'rovdan to'xtasang, ul vaqtda Alloh subhanahu va taolo ashulani. Senga ashula bo'la. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadi: "Men lam yas'alillaha yaghdab alayhi." Kim Allohdan so'ramasa, Alloh anga ashula bo'la deb aytdi. Alloh taoladan so'ramovchilar, ular ikki dunyodan mahrumlardir. Bu dunyoda Allohdan so'ramoqlari sababli ularga berilmay, chunki ular so'ramaylar. Ham oxiratda da duo qiluvdan, Alloh taolaga yolvoruvdan takabbirlanganlari uchun haqiqatda Allohdan so'ramovchi ul demak takabbir. Takabbir demak ul o'zini ustun ko'ra, demak ul Allohga men muhtoj tugilman deb ayta, o'zim bildiram de. Demak ul takabbirlandi. Allohsiz da bildiram deb aytuvchi. Allah Ta'ala Alloh taolo aytdi: "Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Ham menga g'ibodat qiluvdan, mendan so'rovdan takabbirlanuvchilar jahannam g'azabina, jahannam o'tina tubanchil holda kirirlar deb aytdi. Duo bek ustun g'ibodat. Alloh subhanahu va taoladan so'raylik jamoat. Lekin shu duo qiluvda ko'pchilik kishilarda bek zo'r yo'g'altu bor. Nishik qilirgasin? Men g'arabcha bilmem bit. Nindi tilda qilirga kerakmi? O'rganirga nindidir. Agarda buldira olmaysan ekan, qil duoni totar tilida, o'z tilingda, yoysa rus tilida, yoysa farsi tilida, yoysa o'zbek tilida. Nindi tilda sen bilasan, nishik Alloh taolaga yolvora olasan, shulay qo'llaringni ko'tarib so'ra. Har bir hajatingni zo'r bo'lsa-da, kishi bo'lsa-da Alloh taoladan so'rash kerak. Hatto Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam duo qilirga qo'shdi. Agarda oyoq kiyimingning bovi uzilsa-da, shuni da Alloh taoladan so'radi. Shuni da Alloh taoladan so'radi, chunki shuning osha biz Alloh taolo qarshida o'zimizning miskinligimizni ko'rsatamiz. Qulligimizni ko'rsatamiz. Tubanchiligimizni Alloh taolaga shuning osha biz g'ibodat qilamiz. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله